Исәнмесез, хөрмәтле тыңшаучылар, эфирда атна яңалыклары тапшыруы сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина. Әлмәттә 2020 елда районның сәламәтлек саклау оешмаларының эшенә йомгак ясадылар һәм агымдагы елга планнарны билгеләделәр. Утырышта Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Альмир Абашев, район башлыгы Тимур Нугуманов, Әлмәт муниципаль районының медицина өлкәсе вәкилләре катнаштылар. Сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе вазифаларын башкаручы Маргарита Суфиярова 2020 елда районның медицина оешмалары эшчәнлегенең нәтиҗәләре турында доклад белән чыгыш ясады. Ул узган елны медицина хезмәткәрләренә коронавирус йогышы пандемиясе белән бәйле катлаулы шартларда эшләргә туры килүен ассызыклады һәм хезмәттәшләренә рәхмәт сүзләре белдерде. Әлмәт Үзәк район хастаханәсенең медицина бүлеге буенча баш табиб урынбасары Марсель Кедречев билгеләп үткәнчә, пандемия белән көрәшүгә Татнефть компаниясе һәр яклап та зур ярдәм күрсәтте, профилактика эшенә, авыруларны дәвалауга зур өлеш кертте дип ассызыклады ул. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Альмир Абашев район башлыгы Тимур Нугумановка Татарстан сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков исеменнән рәхмәт белдерде. Утырышта яңа вазифалар да билгеләнде. Әлмәт муниципаль районының сәламәтлек саклау идарәсенә Ринат Шакиров җитәкче итеп куелды. Район башлыгы Тимур Нугуманов сәламәтлек саклау өлкәсендә яхшы күрсәткечләргә карамастан коронавирус инфекциясының шулай да актуаль булуын билгеләп үтте. Табиблар җитмәү, авыруларны профилактикалау юнәлешендәге эш һәм башка мәсьәләләр хәл ителүне таләп итә дип әйтеп узды ул. Иң мөһим бурыч гамәлдәге сәламәтлек саклау объектларын модернизацияләү. 2021 елда район үзәк хастаханәсен яңартылу көтелә. Татарстан коронавирустан дарулар сатып алуга 39 миллион сумга якын акча алачак. Препаратлар амбулатор шартларда дәваланучы пациентларга биреләчәк, дип хәбәр ителә министрлар кабинеты карарында. Төбәкләргә тулайым алганда 2,7 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Акчаның күбесе Санкт-Петербург пациентларына 244 миллион сумнан артык, Мәскәү өлкәсендә 199 миллион сумга якын һәм Свердловск өлкәсендә 98 миллион сумнан артык биреләчәк. Бүлеп бирелгән акчага табиблар күзәтүендә булган амбулатор өйгә дәваланучы пациентлар кирәкле препаратларны бушлай алалар. Авыр узганда һәм өзлегүләргә каршы профилактика өчен аларга катнаш дәвалау схемалары билгеләнә. Барлык кирәкле препаратлар да дәвалаучы табиб рецепты буенча бушлай бирелә, диелә документта. Элегрәк бу максатларга хөкүмәт 10 миллиард сумнан артык акча бүлеп биргән иде инде. Моның турында Татаринформ мәгълүмат агентлыгы хәбәр итә. Әлмәттә кофе калдыгын бозлавыктан саклану өчен куллана башладылар. Шәһәрнең заправка станцияләре һәм кофейнялары экологларның үтенече буенча ай дәвамында кофе калдыгын җыеп барган. Нәтиҗәдә кофе чүбе сәламәтлек паркы юлларына сибелде. Бу яңа экологик алым. Ул аяк киемнәрен бозмый, йорт хайваннарының тән тиресенә зыян салмый. Кар эрегәч, урам себерүчеләр кофе калдыгын яшел үлән чыгасы җиргә табасы берә. Һәм ул үсемлекләр өчен ашлама да була әле. Димәк, бер эш берничә яктан файда китерә. Әлеге эштә автомобиль юллары идарәсенә экология һәм төзекләндерү департаменты ярдәм итә. Алар коммерция объектларыннан кофе калдыкларын җыю белән шөгыльләнә. Ел башыннан бирле республиканың иҗтимагый экологик кабул итү системасына 601 мөрәҗәгать алынган. Шуларның 300-се мәктәп экопатруле мобиль кушымтасы аша. Шулай ук экологлар тарафыннан халык контроле системасы аша килгән 72 мөрәҗәгать министрлыкның электрон почтасы, кайнар линия телефоны аша һәм WhatsApp, Telegram элемтә каналлары аша килгән 260 хәбәр каралган. Гражданнарны шәхсән кабул итү барышында һәм министрлыкның кабул итү бүлмәсе аша 266 мөрәҗәгать алынган. Исегезгә төшерик, табигать саклау законнары бозылуының барлык фактлары турында экраннарыгызда күргән элемтә каналлары аша хәбәр итәргә мөмкин. Татарстан Республикасында 17 марттан 30 мартка кадәр язгы каникуллар профилактик чарасы старт ала. Агымдагы елның 2 аенда Татарстанда балалар катнашында 61 юл транспорт һәлакәте булган. Аларда 4 бала һәлак булган һәм 63-е имгәнгән. Пассажир балалар катнашында юл транспорт һәлакәтләре саны арту аеруча борчу тудыра. Агымдагы елда шундый 34 һәлакәт булган. Аларда 4 бала һәлак булган һәм 34-е имгәнгән.
Татнефть Хәйрия фондының Рухият программасының Сандугач Сойрар илем балалар һәм яшүсмерләр иҗаты фестиваленең финал турлары тәмамланды. Бәйгедә катнашыр өчен Әлмәткә республиканың 15 районыннан бию коллективлары килде. Искәртеп үтәбез, чаралар барлык санитар-эпидемиологик таләпләрне үтәүне исәпкә алып үткәрелә. Менә инде 24 ел әлеге фестиваль талантлы балаларга иҗади сәләтләрен үстерергә ярдәм итә һәм үз осталыкларын сәхнәдә күрсәтергә мөмкинлек бирә. Бу юлы конкурста 62 коллектив катнашты. Татар эстрадасы артисты Алтын Барс, ТМТВ музыкаль премияләре лауреаты, композитор, блогер Илназ Гарипов һәм аның шоу-студиясе Әлмәттә искиткеч күңелле һәм дәртле концерт программасын тәкъдим иттеләр. Җырчы, композитор Илназ Гарипов татар эстрадасы белән кызыксынучыларга яхшы таныш. Зур сәхнәдә ул инде 10 елдан артык чыгыш ясый. Үзе ул Казан шәһәрендә туган, берничә елдан соң аның гаиләсе әти-әнисенең туган ягына Арча районының Хәсән Шаих авылына күченә. Мәктәпне тәмамлаганнан соң Илназ Арча педагогика көллиятенә укырга керә. Анда ул музыка укытучысы һөнәрен үзләштерә. Алган белемнәре бүгенге көндә аңа профессиональ карьерасында булыша. Яшь артист җырлар яза, күп кенә музыка коралларында уста уйный. Ничек анда турып ята, иртә киткәндә, кайсыбыз тырышырда, кемнән көтәләр. Әлеге җыр танылган татар продюсеры, журналист Илфак Шихапов истәлегенә багышлана. Сүзләр авторы Ренат Галиәскәр. Шигъри юллар нәкъ менә Шихапов үзе язган стильдә язылган. Сүзләр авторы Ренат Галиәскәров. Инде мин аны концертта берникадәр искә алдым. Илфак абыйның соңгы язылып биргән җырында без башкардык, үтте инде дигән. Менә Ренатның шигыре минем кулга килеп эләккәч, дөрестән дә ул таң калдырды. Ул шуны кадәр Илфак абыйга ошаган шигырь. Дөрестән дә шулай. Әйе. Менә кемнәр Илфак абыйны беләдер, алар әйе диячәкләр, чөнки нинди генә проблема булса да, нинди генә язмыш сынау булса да, алар ничектер юмор хисе белән карап, шулай язылган шигырь. Илназның сәхнә образы аның турында дәртле, шаян егет буларак тәэсир калдыра. Әмма һәр кеше тормышында кебек аның да үз сагышы бар. Моны аның әнисенә багышланган җырны башкарганда аеруча сизеп була. Йөрәккә үтеп керерлек әлеге җырны Әлмәт шагыйрәсе Минзифа Әхмәтшина язган. Кызганыч, әнисе вафат булып китте. Бу җырны яздык без, терелсен инде дигән ният белән. Рәхмәт. Илназ Гариповның репертуары төрле. Татар халык лирик җырлар, бию хитлары бар. Илназ шоу-студиясе Әлмәтләргә күңелле һәм дәртле концерт программасы бүләк итте. Шуның белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыклар гына алып килүен теләп, мин Рәмилә Хәмидуллина һәм монтажер Ленар Корбанов сезнең белән сау булашабыз.